Selam, şayan ressamlar. Bizga bugun әтиәниләр дә кушылгандыр бәлки. Selam, sizga da. Resim yasый башларга барыгыз да әзерме? Тикшереп карыйк. Ак кагаз бите бармы? Яхшы. Кара маркер кирәк булачак. Бик яхшы. Әтисле карандашларны онытмадыгызмы? Булмаса тиз генә әзерләп куйыгыз әле. Булар минем буяу карандашларым. Күрәсезме алар нинди күп төрле? Бүген бөтен төсләрне дә кулланып, сезнең белән ат рәсем ясарбыз. Маркер алабыз да ясый башлыйбыз. Зур булмаган түгәрәк ясыйбыз. Ничек уйлыйсыз? Нәрсә булыр икән бу? Баш? Юк, туры килмәде. Бу аның авызы. Борыны, ирене. Менә хәзер инде без башын ясыйбыз. Ягез, минем арттан кабатлагыз. Менә бит. Килеп чыга, яхшы. Маңгай шәшен ясыйбыз. Муен һәм сыртын ясауга күчәбез. Атның сыртында нәрсә була? Дөрес, яр. Менә була ясыйбыз. Гәүдәнең калган өлешен һәм аягын ясарга да кирәк. Аякларын нык һәм көчле итеп ясыйбыз. Чөнки ат тиз йөгерергә тиеш. 1, 2, 3, 4нче аяк. Кулакларын ясарга онытканмын бит. Ясап куйым әле. Инде менә хәзер күзләрен ясарга вакыт җитте. Хәтерлисезме? Күзләрен ничек ясарга кирәк икәнен? Кечкенә түгәрәк, аның эчендә тагын да кечерәк түгәрәк. Кирфекләрен дә ясарга онытмагыз. Мәрхәмәтле һәм мөлаем ат килеп чыга. Балалар, барлык атларның муйнында нәрсә була әле? Дөрес, атның ялы була. Ялы озынрак булса, ат матуррак күренә. Без ясаган атның ялы кыска, чөнки ул үзе дә әле бик кечкенә. Менә койрыгын озын итеп ясыйбыз. Шулай матуррак була. Атыбызны дагаларга кирәк. Болын буйлап йөгереп йөри алсын өчен. Таяклар ясыйбыз. 1, 2, 3, 4. Булдымы? Әмма рәсем әзер түгел әле. Борын тишекләрен ясыйк, елмаю истик. Менә бөтенләй башкача күренә. Матурлык өчен ат өстенә алмалар ясыйк. Иң кызыклы өлешкә күчәбез. Хәзер инде атны буярга кирәк. Безнең бит төсле карандашлар кул астында гына. Нинди төсне алабыз? Көрән төсле карандаш сайлыйбыз һәм буй башлыйбыз. Ат кешенең бик зур ярдәмчесе. Атлар авылда күп эшләр башкаралар. Спортта аларга тиңләр юк. Ат чабышларында җитезлекләрен күрсәтәләр. Алар артиста, циркта да уйныйлар, кинога да төшәләр. Әле кыргый атлар да була. Алар көтү булып болыннарда чабып йөри. Рәхәтләнеп яшиләр. Атларның кечкенә туганнары да бар әле. Ишәкләр һәм пони атлары. Бик дөрес. Без буяуны дәвам итәбез. Читкә чыкмагыз. Тырышып, акрын гына эшләгез. Менә сез булдырасыз. Яхшы, аякларын буй башлыйбыз. Шулай ук көрән төскә. Менә шундый ат рәсеме барлыкка килде. Хәзер сары карандаш алабыз. Һәм атның борнын, алмаларын сары төскә буйбыз. Артта калма, чөнки минем ярдәмнән башка рәсемне сиңа ясау кыен булачак. Менә шулай. Хәзер атның маңгай шәшен буярга кирәк. Моның өчен кызгылт сары төс алабыз. Рәсем яхшырак килеп чыксын өчен өзек сызыклар белән карандашны кагаздан айырмыйча гына буярга кирәк. Нинди матур ат барлыкка килде безнең. Ошыймы сезгә? Миңа ошый. Хәзер инде әйдәгез, таякларын буйбыз. Безгә ярдәмгә зәңгәр төс килер. Карандашның өчен кагаздан айырмыйча гына таякларын һәм иярне буяп җибәрик. Без аның өчен зәңгәр һәм яшел төсләрне файдаланырбыз. Күрәсезме?
Безнең яр ничек кызык һәм матур килеп чыкты. Атыбыз артист булып циркта чыгыш ясыйлар. Мәсәлән, акробат булып. Юк шул, мондый кылаклар белән аны циркка алмаслар. Хатаны төзәтик әле тизрәк. Ә шулай да атыбызга циркта уйнау өчен номер уйларга кирәк булачак бит. Дөньяда беренче жонглер ат. Шуның өчен туп ясап бирик. Өйрәнсен. Туп янына ширәм ясыйбыз. Менә шулай. Ә инде без тупны кызыл һәм зәңгәр төсләргә буярбыз. Ә ширәмне әлбәттә инде яшел төскә. Ширәм яхшы үссен өчен безгә нәрсә кирәк? Әйе, әлбәттә кояш кирәк. Кәгазь битенең почмагына кояш ясыйк. Һәм аны без сарыга буйбыз. Әйдәгез әле, болытлар да булсын. Сез инде кояш һәм болытлар ясарга өйрәндегез. Дусларыгызны да өйрәтә аласыз. Болытларны әлбәттә зәңгәр су төскә буйбыз. Кояшны сарыга. Булдымы? Менә шундый ат рәсеме килеп чыкты безнең. Бәлки циркта яисә кинода очратырсыз әле. Мин сезнең белән саубуллашам.